Xeyirli tevlik vakıtı hürmetli dostlar. Konsertlar sezonu tamamlandı. Tizden Tatar halkının kütüp alıngan beyremi Saban toylar gürli başlayacak. Ekranlar karşında oturgan barlık qaravçılarımızны yakınlaşıp kilişi elge milli beyram bilen kutlap, min Renat Atay top klip hit paradın başlap jiberem. Jamila Asadullina hem İlgiz Şeyhraziyev uzak kına hit paradımızda loyıqlı orunlarını alıp durdular. Tik bugün onlarının klipleri bilen sabulaşı vakıtı kilip jetken. Hoş gelsin premiera top klip hit paradına rahimit ihtibar ekranlarga. Bir söz kütkende ernimes didinme yüreğim yatlarga sarılıp ötkende siyendi bağrına dilmelle sınarıp hallerim bilmelle soğunan sapsalkın uşakna güllerin tuzdırıp yürmeli Köklerini tildiler utları Köngilde yaşnagan yaşını Hislerim tügülüp giderdi Yüreğim türüne yaşırdım Siyendi bağrına dilmelle Sınarıp hallerim bilmelle Soğunan sapsalgın uşaknım Küllerin tuzdırıp yürmeli Siyendi bağrına dilmelle Sınarıp hallerim bilmelle Soğunan sapsalgın uşaknım Küllerin tuzdırıp yürmeli Sizmedim deysinme hislerim Nik hazır yürüysen özlenip Sыңладың кешір деп сұрарға Көңілім қаршында тізленіп Сүйемдей бәғіріне тілмәлі Сыңарып халләрім білмәлі Соныған сап-салқын ошақның Күллерін туздырып жүрмәлі
salqın uşaqның Küllərin tuzdırıb yürüməli Şərifjanovlarның яңа kliplарын күпләрегез күргәндер булса кирәк. Искиткеч башкарудан тыш, Гөлназның өздереп саксофонда уйнавы да игътибарсыз калмады миңа калса. 100 тапкыр ишеткәнче, 1 тапкыр күрергә кирәк диләр бит. Шуңа күрә каршы алыгыз Гөлназ һәм Илсур Шәрифҗановлар. Saylap menler arasından taptım seni süygen yarım Tigiz bulsun varır yollar sen bit miңа yazgan barım Söntermesin qar yağmurlar süyünün qaynar uşağım bizning kebek бәхетле пар бармы икән җирдә тагын Тормыш тиз генә бармый Булыр карасы һәм агы Үпкәләшми тату булсак Үдеп китәр авыр чагы Сүндермәсен кар яңгырлар Сөюнең кайнар uşağım Bizden kebek bәхетле пар Бармы икән җирдә тагын Дәшкән саен сөям диye Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры Дәшкән саен сөям диye Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры Saylap menler arasından taptım seni süygen yarım Tigiz bulsun varır yollar sen bit miңа yazgan barım Сүндермәсен кар яңгырлар Сөюнең кайнар uşağım Безнең кебек бәхетле пар бармы икән җирдә тагын Дәшкән саен сөям диye Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры Дәшкән саен сөям диye Дәшәселәр килә тагын Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә миңа мәңге карап туймам ахры Синең күзләреңә миңа Мәңге карап туймам ахры Чираттагы позицияда Татьяна Ефремова. Әлбәттә, сабантуйларны яратам. Туганнар, дуслар белән күрешеп аралашырга иң яхшы сәбәп бит ул, дигән фикердә Татьяна.
Шулай ук Петрау Сабантуйы да күңелемдә айрым урын алып тора, дип уртаклашты җырчы. Тихо гуляй, мой милай җырына төшерелгән клибың да күпләрнең күңеленә кирде бит. Бергәләп карап китик әле. Да. Эй. Ага. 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 Салют. Так. Зор жиын буларга тора. Казаннан җырчы чакырыбыз, биючеләрне районнан. Мин җырламыйм мени. Сиңа баянда кем уйный гитарада? Бар, чәй әзерлә. Армиядан кайткач, җырчылар белән киткән булсам, гитарда да уйнап йөргән булыр идем инде. Ватылдым әллә? Гомер үтә инде, шушы ватып тракторны килә. Мин гитарист эзлим. Әйдә, уйнап күрсәт. Да.
Гүзәл Гарафиева шулай ук Сабан туйларын күптән күрешмәгән дуслар белән очраштырган өчен ярата. Балалар уеннарда катнашалар, олылар җырлашалар. Эх, рәхәт тә соң инде дип елмайды Гүзәл. Һәр вакыт шулай күңелле итеп яшәргә язсын. Әлегә аның клибын карыйбыз. Бәхетемә минем булгансың, минем өчен җиргә тугансың. Янәшәмдә бул дип мәңгегә, йөрәгеңә бикләп куйгансың. Җибәрмәмен дисең үзеңнән, саклыйм дисең йөрәк түрендә. Синнән башка берәүне ярата алмыйм кебек үземдә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Ничек рәхәт сине сөюләр, очрашулар эзләп көтүләр. Назлы сүзләр белән иркәләп, кочагыңда өреп китүләр. Син булганга күңел күгемдә, якты йолдыз яна бүгендә. Яктылыгы җитәр гомергә, син сүндермә аны, сүндермә. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Иреннәрең синең алдамый, күңел сиңа ышана. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Алсу Азат Фазлыевлар башка артистлар кебек үк Сабан туйларын зарыгып көтәләр. 3 бала әти-әнисе булганга күрә, бәйрәмдә эшләү генә түгел, балалары, якыннары белән ял итүдә бик мөһим икән алар өчен. Фикерләрен ишеттек, клипларын карап китсәк тә буладыр, минемчә.
Узар алдынан уйла, сөйләр алдынан тыңла. Йөрәк белән хәл иткәннәр һәр вакыт дөрес була. Bir kimden birini kütüme, sirlerini bilgirtme. Havalarda yıldız sanap, boşqa ömrün öteme. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Bir кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Теле матур теләкләреңне Җирләр күкләргә карап. Татар һәм башкорт халыкларын берләштереп торучы бәйрәм ул Сабан туе дип горурланды Азалия Валиева. Һәр вакыт шулай дус тату булып, бәйрәмнәрдә очрашырга язсын дигән теләктә кала Азалия. Теләгән теләкләрен үзеңгә меңе белән әйләнеп кайтсын дип, аның клибына күчәбез.
Сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлы гына язмышым, сиңа яна йөрәгем, сиңа тибә йөрәгем, назлы гына язмышым, назлы гына язмышым, син. Зәринә Асылкаева Сабан туйларында җырларга ярата икән. Һәр вакыт компания белән бәйрәмгә чыксак, гел сәхнә ягына таба карый идем. Башкалар уеннарда катнашырга дип ашкынсалар, мин җырларга ашыга идем ди ул. Шулай итеп, ашыга хәзер сине игълан итәм, Зәринә. Игътибар экраннарга. Юкка чыкты кинәт, ялгызлыкны төю, моңаю. Кочагыңда җәннәт, карашыңда сөю, ярату. Бер генә теләк, син миңа кирәк, туктарсыңмы синсез минем йөрәк, язмышым Сабан туйы алдыннан сөлге җыю бәйрәме дә бар бит әле дип хәтерен яңартты Лилия Гиматдинова. Халкыбызның шундый гореф-гадәтләре шәһәр масштабында узулары бик сөендерә икән Лилияне. Һәр вакыт шулай сөенеп яшә Лилия, ә без шатланып синең клипыңны карарбыз.
күрәсен. Уйламый да чык син ылы юлга, әгәр килә мине күрәсен. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сандугачлы иртәләрдә икәү җитәкләшеп барлап йөрербез. Шул чагында бергә булырбыз дип сөю вәгъдәләрен бирербез. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Сабан туйда ял итәргә кирәк. Ул көрәше, ат чабышы, күңелле уеннары һәр татар җанлы кешенең күңеленә якын инде ул дип фикерен бүлеште Ренат Гыйльфанов. Килешәбез әлбәттә. Синең клибыңда халык күңеленә тагын да якынайды бит Ренат. Шуңа күрә вакытны озак сузмыйча бергәләп карап китик әле. Беренче күрүгә ошадың күңелгә шул көннән башланды мәхәббәт уены. Каян килгән чибәрлек ул, каян килгән мондый матур гүзәллектә зур уеннан. Үзгәртеп булмый мәхәббәт кагыйдәсен. Каян килгән чибәрлек ул, каян килгән актаныш кызымның ышандым хисенә. Дөньялар буталды, аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин иркәлим, зурланам мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчык гына. Һәр вакыт күңелдән кабатлыйм исмеңне, дөньяны онытам.
Рәзил гармунчы, Рәфинә җырлый. Бу бит Сабан туйларының иң матур күренеше. Шуңа күрә дә җырлы гаилә үлеп гашыйк та инде әлеге бәйрәмгә. Иҗат юлларында, гаилә тормышларында зур уңышлар булсын дип, сүзне үзләренә тапшырыйк әле. Каршы алыгыз Рәзил Камалов һәм Рәфинә Ганиуллина. Мәхәббәт ярына кайттым да бүген мин, эзләдем эзләрен, кайларда икән син. Зәңгәр күк чәчкәгә ошаттым күзләрең, колакта яңгырый ярату сүзләрең. Мәхәббәт ярына Кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Син дә кайт әйдә кайт мәхәббәт ярына, Син дә кайт күңелем, гел сине сагына. назыңны җылыңны саклый бит кочагым, дөрләтик бергәләп мәхәббәт учагым. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакыра, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел соңлама. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан, елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә әлегә соң түгел соңлама. Ел сайын иң матур күлмәкләрне киеп, яхшы кәеф туплап, аралаша барабыз Сабан туйларына дип бүлеште Арслана. Барыгызны да якынлашып килүче Сабан туйлар белән дип котлап, сүзен дәвам итте ул. Ә без тапшыруыбызны дәвам итеп, Арслананың клибына күчәбез. Шоу баса алмый, соңгы звонок тавышы, һәр көн сине
килеп дәрескә, юкса наук башлыйдым мин сине тәнәфестә. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Uzun tənəffüs şekilli ayırılğan yıllarım, başlanır da yana dəris, gelirsən күп yılmayıp. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың, сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. ТМТВ премиясы ел сайын тамашачыларны шаккаттыра торган уникаль концерт. Бу елда үз статусын саклап кала. Тарихта беренче тапкыр Уфа тамашачысын сөендерәчәк. Хөрмәтле Башкортстан халкы, сезне 15 июнь Башкортстан дәүләт концерт залында ТМТВ премиялар тапшыру тантанасында көтеп калабыз. Балкып тұрсын дүния гірләсін, Йылмайын қарап күзіме, Нұрлары сейріп менің yüzіме. Сен йылмайып бақсан күзіме, Дүнияларда матур көріне. Йылмайын қарап күзіме, Нұрлары сейріп менің yüzіме. Сен йылмайып бақсан күзіме, Дүнияларда матур көріне. Шатлык белән тусын таңнарың, аязы булсын һәр шак көннәрең, тыныч булсын инде җаннарың. Елмаен карап
кочагында, жырлап яшигәле тагында, фәрештәләре конак кагына, безнең мәхәббәтне сагына. Елмаялы карап үземә, нурлары сиреп минем йөземә, син елмаеп баксаң күземә, дөньяларда матур күренә. Елмаялы карап үземә, нурлары сиреп минем йөземә, син елмаеп баксаң күземә, дөньяларда матур күренә. Син елмаеп баксаң күземә, дөньяларда матур күренә, дөньяларда матур күренә. Дөньяларда матур күренә. Мин үзем көрәш карарга яратам инде. Абсолют батырны билгеләмичә, Сабан туеннан кайтасы да килми бит дип сөйләде Илнар Фархуллин. Спорт сөючән, популяр җырчы бу атнада ничәнче урынны яулады икән? Хәзер белербез. Мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Син миннән көлдеңме, бер катлы дидеңме, меңнән берен иткән ярың мин. Югалды җиңел, тик җаным шуны бел, эзләсәң дә башка табылмак. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Мәхәббәтнең күзе сукыр була диләр, мин дә сине шулай яраттым. Тилемергәндә ялгыз, узар дип сагыш, үз-үземне һаман юаттым. Сине сайлап күңел, сөюк кенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Атнаның лидерларын билгеләгәнче, барлык катнашучыларыбыз белән тагын бер кат танышып үтик.
Иреннәрең синең алыдамый, күңел сиңа ышана, синең җылы назлы карашыңнан сагышларым югала. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны яра. Теле матур теләкләреңне җирләр күкләргә кара. Бер көнне теле син миңа кирәк, туктарсыңмы синсез минем йөрәк. Язмышым бүләгем син минем бәхетем, бердән берем күңел көйм өмөтем. Көтәрсеңме дип син сорама, килеп хәлләремне белеп кит. Мәхәббәтле карашларың белән мине бик бәхетле кеше ит. Актаныш кызымның ышандым хисенә, дөньялар буталды. Аңламыйм ни булды, ни булды, ни булды. Актаныш кызым мин, иркәлим зурлама мин аның өчен. Тик бер мизгел генә уенчы бенә. Мәхәббәт ярына кайт диеп чакырам, җилләргә ияреп барыйммы артыңнан. Елларның агышын ачарга юрама, кайт әйдә соң түгел зылама. Соңгы дәрес, соңгы звонок, ник бераз соңламадың? Сүзсез генә сөюемне күземнән аңламадың. Елмаял карап күземә, нурлары сиреп минем йөземә. Син елмаеп бакса күземә, дөньяларда матур күренә. Елмаял карап күземә, нурлары сиреп минем йөземә. Син елмаеп бакса күземә, дөньяларда матур күренә. Сине сайлап күңел, сөюгенә түгел, сукыр булдым ахыры үземдә. Алданганым белдем, янаган утка кирдем, ник ышандым икән сүзеңә. Киләсе баскычта Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Чын татар кызы булгангадыр, милли бәйрәмне бик ярата җырчы кыз. Ул гырыф-гадәтләр, җырлар, моңнар, биюләр. Аллага шөкер, тиздән бу кәефне тоячакбыз дип шатланды ул үзе. Ә хәзер шатланып, сөенеп, синең клибыңны да карар вакыт җитте. Сезнең каршыда Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Минем җанда тик син генә.
Yüzüm kökке yıldız bulup sibellerde kapanır sinende yüreğini türünde yaşırın yaradım dirilip yana yıldızlara. Benim canda tiksin güne hukayaş bular tularmanda könülüne yaktırır bar dünyan benim hakta uydan yaşırın yaradım üze gazap üze soğuk. Şihanada birden bir tülgəlenə bağır. Min sağınam, min seni üzülüp sağınam. Senin sırlı dünyan yüreğimde dolğan. Min yaratam, min seni üzülüp yaratam. Ничек кенә теләмәсәк тә, тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барлык татар халкын милли бәйрәм белән котлап, топ клип хит парадына нокта куям. Минем исемем Рената Тей. Күрешербез. Пока-пока.